bir яшік шақта әти өліп кеткен, 6 бала қалғанбыз. Уақытта меңа 1 яш. Менің әтим ұлла болса да, ол башта бек ярлы яшаған, çünkü мәшет салдырған өз ақшасына. Айында әттігі неп елларында бірне қадар байып кеткәш 2 қатлы йұрт салдырған. Шуннан әти ана шул 22-ші елларда, 23-ші елларда шушы йұртны сала башлаган 2 қатлы. Әни әйткән, нишлисең, онда йұртны бейтін яндыралар, тоғын да яндырашақлар. Әти әйткән, соғыш бітті бейтінді қазір. Олмай мына қазір. Тыныш уақыт келді дейді. Шуннан соң енді балалық дегеннен бізді ол йұрттан қуып шығардылар, қуып шығарғаш енді кішісінде ердік. Біз соғышқа кеткен жылы бүтін ауыл халқы ширатқа салдылар деп әйтірге мүмкін. Мен 4-ші сыныфны бітіргеште тәмамлағаш оқуны тошларға туры келді, шабата сараты тұндым. Шуннан оқытушылар мені шақыра башладылар мәктепке. Мен бармадым, çünkü шабата мені туйдыра, киіндіре. Өз халімні өзім көре башладым. Шыннан да менен бек нык яратып ясыйдырайым. Ауылда меніңше 1-ші шабата ясаушы Нәжип менен үйрендім, мен 2-ші орын алам. Біз оның білән кіші 2 киім жасағанда бишәрні ясыйдырайық моторда. Анан шабата киіп етінде жеткен қызлар, жеткен жігітлер бийлер. Мына Суфиян шабатасы. Қызлар үшін бигерәк мотор етіп ясыйдырайым шабата. Хәдә дә тотып эшләйсезме? Эшләмим. Хәзер менә рәхәтләнеп ясарайдым. Бер авылга кайткач ясарга тырышып карадык. Әйтте, юкасы да бар. Шундан калып онсын да ясадык. Шүшле таба албадык. Шабата ясау бик күренекле, бик четерлекле нәрсә, бик нык түземлек кирәк. Җәй көне кояш чыкканда мен торып утырадым, кояш батканчы ясыйдым. Вакытта әни дә бар иде, вакытта әни әйтәдер, балакаем бөкре булып каласың бит, бар азрак уйнап кер дип. Ләкин миңа гомерлек шул берничек әйтик, яшәү өчен зур хезмәт өчен чишмә башы яки башлангыч булгандыр дип уйлыйм мин. Әтине бик яратканнар, чөнки ул бинен буып хезмәтче тотмаган, ул җир яраткан. Менә Галимҗан яраткан әтисе дә шулай булган, Гырфан булла. Ул да 2 катлы йорт салган. Минем әти аларның арасында охшашлыкта бар. Мин инде 18 яшьләргә җиткәч, авыл халкы менә суйганда каплаган әтисе. Нык шул кадәр нык охшаган. Сөйләшүе, елмаюы, көлүе, хезмәт сөюе дип. Мен шуннан соң ата рухы белән дә яши башладым. Һәр вакыт каберне барадырым, баш иядырым. Аны ничектер юк дип тә туймадым, йөзен күрмәсәм дә, рәсеме дә калмаган бит инде, вакыт шулай бит инде. Шул әтине хөрмәт итүләре йөзеннән. Хәтта 6 бала аның үзләреннән өйләре кичкенә. Безне кертәләр. Идәндә суд нитасын салам җәйп манда ничек. Мен авыл халкына, туган авылым халкына, Тапи халкына бик нык рәхмәтлемен шул яктан. Үшінші елны апрель айында безне фронтка озаттылар. Һәм шунда ук Курскийның Прохоровка дигән станция бар. Ул Прохоровка станциясы ул bütün җир йөзенә билгеле станция булды. Чөнки ана сугышның иң катысы шунда булды. Безне ана шунда китереп тыктылар. Бу хәзер исәпләп чыгарганнар Курскийдан 4% исән калгандар. Шуларның бәхетлесе мин инде бер 2 мәртәбә контузия булды. Аннан соң вакыт яраланулар булды. Менә моннан 2 ук нитә хәледә изе бар. Аннан башны бәйләп, полк нисе врачы Нина Андреевна нигә госпитальгә озатмакчы булды. Ләкин батарей командир Исхаков Шуфаны кыйды, капитан. Суфиян, әгәр түзәсәң түз, атарга кеше юк бит. Үзем расчет командир усам да наводчик түзәүче атарга тиеш. Ләкин я яраланып китә, я үлә, ялмаса яңаны китерәләр, аны өйрәтеп булмый. Без инде өйрәнгән, кул автоматлашып беткән. Минем иптәшем дә нидә үзе теләп киткән. Хәтта 25-нче елда, үзен 23-нче елда ясап алмагач. Буларны бер батальон кызны һөҗүмгә җибәрәләр, шуннан 5 генә исән чыгалар.
Ул да шул контузия була, аннан соң фронттан кайткач беренче группа инвалид, аннан икенче группа инвалидлик була инде. Шундан акрынлап яралар төзәлде, шактый узак яшәдек, бик авыр вакытлар кичердек әлбәттә. Сугыштан соң мен Венгрияда 2 ел старшина булып эшләдем. 46 елны бер вакыт атканда мен беренчелекне алдым. Шуның өчен миңа 48 көн ял яки отпуск бирделәр, кайтып киттем. Искиткеч авыр ачлык еллары иде. Инде 47 елда мине яна хезмәт итәргә. Старшина булгач, ул солдатларны ашата, туйдыра, киендерә, үзе бик әйбәт яши, мул яши. Амында ачлык. Бер лейтенант әйтә, 1 елга булса да кал. Анда бит бер нык ачлык. Юк, сагыну шул кадәр көчле. Ул сагыну дигән нәрсә шул кадәр көчле була икән. Бик нык кайтасым килә. Авылда әти дә юк, әни дә юк. Сөйгән кызым да калмаган. Кайтасы килә. Бер апам бар иде, ул кайткач мәрхүм булды. Авырый бер үзем ялгыз калдым. Менә шуннан кире, аннан соң инде бәхет эзләп китү, Кыргызстанда, Үзбәкстанда булу, Казанда укыдым мин. Кызыл диплом белән биткән идем, аспирантурада калдырырга тырыштылар. Ләкин ничектер тор бүлмәләрдә утырасы килми. Менә шушы Башкортстаным ямле, бай, гүзәл табигатьле Башкортстаным тартты мине. Менә мин Галимҗан Имиров та шулай булган бит ул. Кайда гына булмасын, менә Казанны яратмаган. Тотта да менә шушында кайта, тотта да Солтан Моратка китә. Шуннан да шулай. Менә академик Закиев минәнең шәкерте Казанда шундый сөйләшү булды. Казаннан чыгып Башкортстанга, Уфага барган сайын халыкта улы җанлылык, улы күңеллелек сизелә башлый. Монда Башкортстанга килгәч бигрәк тә. Шуннан да башкорт халкы, Башкортстан яшәгән халыклар ничектер киң күңелле. Гомумән башкортлар үзләре дә бит кемнәрнең кабул итмәгәннәр. Көчле дә, хәтта батырлык, матурлык символы дип әйтер идем мин бу минең шушы Башкортстан яшәгән халыкларның. Тормыш күп күрелде, бөтен Европаны, Сибир, Урта Азия дигән кебек шул кадәр язарга күп, аның кайсын язарга белмисең күп чиратта. Нашы Курский дуга турында бит язмый калу мөмкин. Яздым, язмыш корбаннар дигән роман 20 табаклык монда чыкты инде башкорт телендә. Шуннан килеп ул 2 кисәктән торырга тиеш иде. Менә Галимҗан Имиров булды. Аның мин балалык яшьлек еллары турында гына язам дигән идем. Күп кешеләр тәкъдим иттеләр инде. Тәкъдим дип киңәш иттеләр. Чөнки мин Галимҗан Имировның тел стиле турында доктор диссертация яздым. Аның тормышына шул кадәр рус телендә, татар телендә күп кенә китаплар чыгардым. Аннан соң инде Гомәр ага Баширов бер мәртәбә миңа тәкъдим итте, роман язмый. Галимҗан тормышына шул кадәр кертем. Тукай турында 2 кеше язып, тагы бер язып ята ди. Галимҗан Имиров турында язачак кеше булмаячак. Чөнки аның турында язу өчен Башкортстан кешесе буларак, Башкортстан табигатен шул халык арасында яшәгән кеше булырга тиеш. Һәм ул язучы гына түгел, ул галим дә булырга тиеш, телче дә булырга тиеш, тарихчы да булырга тиеш, төрле яклап. Галимҗан Ибраһимов дәрәҗәсендә кеше булырга тиеш дип. Башкортстандың Авыргазы районы Солтанмурат авылында туып үскән Галимҗан Ибраһимов 20-нче буат башында яшәгән күренекле язучы һәм сәяси эшмәкәр. Татар әдәби сәсмә теленә нигез салучы Галимҗан Ибраһимовның иҗады бүген дә үзенең шигърилеге, тел байлыгы менән һокландыра. Чөнки ул башкорт һәм татар халыкларының тел тасвирләү биҙәктәрен бердәй кулланган. Солтанмурат авылында башкорт ысы әле лә бар. Касандыр был яктарга күсеп утырган мишәр, типтәр, татар, урыс һәм башка халыкларга ер һуын, түрем биргән башкортларның токымдары яшәй һәм сабыр гына газга, асфальтка үз сиратын көтә.
мәктәптә башкорт теле укытылмай. Тимәк, төрки халыктар әдәбиятының классигы Галимян Ибраһимовка илһам биргән ике тел шишмәһенең береһе яйлап корый. Башкортлар килеп утырганнар монда ул. Башкортларга килеп татарлар гына кушылган. Икте башкортлар утырган. Татарстан гына килә торалар, башкортлар кабул итә тора. Biz mишәр татарча сөйләшәбез. Biz mишәр. Менә о не зурурам, ана артагурам, аскурам, алар барда мишәр, менә буягы алатырлар. Аларда акценты, алар әфсәләмнәрчә. Бу китапны язарга Ходай Тәгалә сезгә нинди көч, нинди куәт биргәндер. Бу китапның дөнья күрүенә без генә түгел, бөтен Татарстан, бөтен Башкортстан татарлары, хәтта анда башкорт халкы да укырга бик мөмкин. Без бер-беребезнең милләтебезне бер вакытта да аермыйбыз. Мин йөгертеп укыйм башкортчаны үзем. Галимҗан бабайның биографиясыннан башка бер нәрсә дә юк безнең кулда. 100 еллыгында да, 110 еллыгында да зур гына безнең белгечләребез киңрәк сыйфатлы иттереп аның образларын чагыштырырга тырышсалар да, ул вакытта әле мондый мәгълүматлар юк бит. Шуның белән ул бик тар күләмдә аның тормышы шикләнеп калган. Менә әле бу китап Галимҗан Ибраһимов шундый зур шәхес, хәтта үзенең шундый зур теләге булган бит. Шул сүзләрне мин аны һичбер дулкынланмыйча укый алмадым. Аның сүзләре матур, изге, бик яшәү белән яшисе килә, дигән Галимҗан бабакай. Әйе, милләтебезнең рух тамыры корымасын, 1000 миллион ел яшәсен иде. Бу матур, изге китап бабакайның якты истәлеге булсын. Сезгә сәламәтлек, бәхет, рух кеше телим дип, сезгә моны минең улым Марат Саитов шундый зур бик кешеләрнең, андый кешеләрне әйтәләр 100 елга бер генә туалар дип. Шундый кешеләрнең югалуына без яндык кидек инде гаиләбез белән. Әниләрнең кайгырганы бүген дә хәтеремдә, тамакка бер шәшке суда үтмәгән булгандыр. Чөнки әтине сорауга алып китеп, 2 көн яуып тоттылар да. Әти әйткән инде, ул 21 елдан бери кайтканы юк, бездә хатлар юк, бездән яракларда яшәде. Әтине шулай иттереп азат иттеләр, безнең гаиләгә тимәделәр. Менә шунда мин аларның ныклап кайгырганын беләм. Әни бер шәшке шәйдә эчмичә булдыр төбендә утырды. Әти. Менә бу китапның дөнья күрүенә инде без татарча әйткәндә җиребез, күгебез белән шатбыз. Суфиян абый белән таныштык. Шуннан ныклап сөйләштек. Китап шунда инде Суфиян абый подробно сөйләде. Китап ничек чыгаралмыйча ятканы инде Татарстанда да ята шул 4 ел, Башкортстанда да чыгара алмыйлар дип, шуннан мен әйттем Суфиян, мин сезгә китапны чыгарга ярдәм итәргә тырышырмын дип. Шуннан инде полиграф комбинатка икәү бардык, утыртып бардым аны үземнең машинага, Казанга. Анда безнең бар инде дус Әдип Барич Мадияров, ул директор полиграф комбинаты, аның хатыны безнең Стартамбакнакы, без аны кияү биртәбез. Мин вәгъдә бирдем, акча күчерәм, давай чыгара башлагыз дип. Суфиян абый правда ышанмады, юк, туган бу дөрес булмады, дөрес түгелдер, булай тиз генә китап чыкмый ул дип. Ышанмады да, Шуннан инде менә шул китапның 2 томын чыгардык тиз генә. Без вот әни яклап туган инде Галимҗан Ибраһимовка, без бәләкәйдән инде әнинең сөйләгәнен ишетеп үстек. Галимҗан Ибраһимов турында, шуңа безнең шундый квартатта, шундый язучы иде, шундый шулай ничек 38 елга кадәр репрессия иткән вакытка кадәр шул вакытларны сөйләү буенча беләбез инде. Исәнмесез, саумсыз.
Мен сені сұраулар білән келген сайын жол қытып бітірдім. Yok, мен ишарат, рахмет. Бұла тұрсын, ұшыраша тұрайық, рахим етегіз. Мен ойлағанша, мен үміт еткенше ол әсер келіп шыққан. Шондай етіп оқыдым, мына көз алдымда бүтін табиғат турында язамы, урманнар турындамы, махаббат турындамы. Сұлтанмұратның қойсы пышмағында болған менің көз алдыма шой келіп баса. Шул қадары біздің Сұлтанмұрат табиғатын Суфиян абай яқшы біле. Мына оның ішкі қиял ету, көз алдына кетіру. Урманмы, табиғатмы, жылғамы, кішінің ішкі дүниясы, махаббат хислер нешік қойнаша. Боршында ол шу қадары тирен біләк, тирен етіп, кішіні мына сұқландырғыш, бүтін дүнияны ұнытып, ұқырлық етіп, мына әсәріне жазып, кішінің көз алдына ойлаған ойын кетіріп бастыра. Мен шу қадары қанағат болдым, жоратты бұқыдым. Мына шу пайғамбар таңы әсәрі тұрмыш үшін енді сабақ, мына учебник жизни, тұрмыш китабы деп. Туйларда мен шушы китапны яшьләргә бүләк итәр идем. Безнең районнан чыккан шундый академик, шундый зур галимне, телчене, педагогны тагын зурлап пәйгамбәр итеп, һәм аны күкнең 7нче катына мендерүгез өчен сезгә зур итеп рәхмәт. Алда егеттерге бергесіз, міне деген. Рахмет сізге. Галибянча, Тоқайша матур етіп, сөйлеша білу білән ол тәрбиялі өзінің студенттары. Шының үшін де сізге ұлы рахметті білдіресім келе. Шуннан біздің фикір анда барып етерме yok mu? Татарстанға қағылғаш бітейікіміз бұл трилогия деп айтайық. Бұл романlar, бұл büyük кішіні татар халқының büyük ұлын көтеру өзгәсіге тағын бір рахмет, Тоқай премиясына тақдим етергә керек. Биік тауға, теке тауға жүгіріп мінгенде, қорқақ кіші биік тауының башына мені алуынан қорқып, кері түшіп кете. Біз енді кенеткені социализм түзуден қорқып, капитализмға көшеміз деп сөйленеміз. Капитализм ұшамаса, феодализмға көшерге тиішіміз мінейді. Мұңа шақлы болғанны әдәбиятта да, тұрмышта да бірсінде ұнытмаса керек. Мына шоларны өстірге керек. Шушы бұрылыш болмаса, шушы өзгеріш болмаса, әке жазушыларының қолларын бейлеу болмаса, мына қазірге кебек. Шушы үш томны мен жаза алмаған болыр едім. Мында мен рахатланып, өзім жүрегім, көңілім, хистигім, ақылым нәрсе қоша шуны яздым. Алласы да, мұлласы да әлік бұлай жазып болмайды. Мен өзімні жазушы деп қисетем. Ол бірінші менің шушы қиялым болды. Чөнки мәктәптә оқығанда, екінші сыныфта оқығаннан берлі келе ол. Бір оқытушы өзі жейдігіне сынып бітірген бетенді көрші ауылда оқытушы болып келді. Күз болса күзге бағышлап шиғыр жаздыра, қыш болса қышқа, жаз болса жазға жайкін оқылмайынды. Бір уақыт пек мотор жайгекін ертен ошамай барғанмын, шиғыр жазары отырдым, қошты бет класста. Мен тәрәзі янында қорайым, құяш түші, шундан келіп отырдым, күнлер емләне, әпилер тәмләне, құяш юғары, әпи юғалы деп жаздым да қойдым. Нені жазасын өсіңнен? Ол бет соғышта герой исімі берген білғаннар аңа. Герой исімі бергеш, мына соғыш турында истеліклерін де бізге сөйлерге ярата ол. Бір подписителмен шықылған командир. Шуннан герой деп газеттаға да yazып шыққаннар аның дұрында тапыға да хабар еткенлер, міне сіздің ұлығыз Суфиян Поварисов герой болды дейді. Міне жол өліп қиған енді командир подписителмен шықылған. Аны жоллап алалам екен, жоқ мекен ансы білмеймінде. Міне бір мәртебе өзінің биографиясы білен, соғыштағы биографиясы білен герой ол. Әміне әсерлері білен екінші герой. Шыннан бұл бек қимақ етіп жазылған. Міне бір гена том. 10 том еттіріп жазып бұлар ел. Міне неге?
Soğuştağa bir güne günü anın mına şu bir kitap yazarlık kebek. Anın söylep oturup inşa indi. Bir güne gün bile. Emne Halimcan İbrahim turunda şu tom yazganına indi. Bitmek sinem indi. Ne için demin uzi isen ki uzine uzi heykel koygan ol. Şuşlaydı. Sinem min. Kişilerinin tuğanları var bit indi. Ney? Meniki berek zor indi. Berek zor. Gururlanmaslık bunu. Familiya turunda hele gide. Ул бик нидән борынгыдан килгән фамилия икән, нәселдән. Әти дә түгел, карт әти дә түгел, карт әтинең әтисе, аның әтисе дә түгел. Мин шәҗәрә белән шөгыльләнмәдем, аны агай да шөгыльләнмәде, ана шул югарыда әйттем икән. Ул шундый тормышта шәҗәрә белән шөгыльләнеп булаган иде. Шуннан соң инде әйтәләр аны фаворис булган дип. Шуннан безнең якта белән пениширатлашуы бар, илештә. Фәрдәне Пәрдә диләр, Фатиманы Патима диләр. Менә шул фаворисның павариска әйләнүе бер дә гаҗәп түгел. Инде теге жан исәбе алганда руслар язган моны паварис. Менә шуннан шулай аңлаттылар инде. Инде үзгәреш дигәндә әдәби әсәр үзәгендә кеше образы бит инде. Кеше язмышы. Кеше язмышын хәле менә миңа шушы нәрсә кызыксындыра. Барыбер теге бала заманына карап туа дип сөйләшәбез. Шул заман рухы нинди, бала рухы шундый. Ялмаса патшасы нинди, баласы шундый, баласы нинди, патшасы шундый, патшасы нинди, иле шундый, иле нинди, патшасы шундый. Булар бер-берсенә бик нык бәйләнгән. Binzeler yapılarına var mı yani? Yok, program oldu. Binzeler bağımlı. Olur işte, yılanlar. Yok, kazandım esindeki ne? Şey olanlar.